Республикадагы мәдди ярдәм күрсәтү бүлегенең Актаныш районындагы бүлекчәсе хөкүмәт кануннарына нигезләнеп төрле түләүләр башкарабыз. Хәзерге вакытта гаризаларны кулдан гына түгел, безгә электрон аша Татарстан Республикасының дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталыннан тулысынча электрон рәвештә дә бирергә була. Безнең бу түләүләрне инде күп балалы гаиләләр бар төрле түләүләргә дә детский сад компенсацияларының основной һәм дополнительный өлешләрен, 16 яшькәчә пособияларны, пенсионерлар юл акчаларын ЕДВ дип атала, беренче кат инвалид алучылар. Бүгенге көндә путинский выплата первенцам дибез бит инде, шул түләүләрне дә портал аша гына җибәрү мөмкинлеге туды. Шулай ук аз керемлек буенча субсидияларда портал аша гына гариза бирергә була. Моның өчен дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталына личный кабинет ачтырырга кирәк. Безнең моны МФЦда ачып логин парольләрне язып бирәләр.